Һәр тараф тын. Уй миңа тик әлләни җырлый укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы дип язган Габдулла Тукай парад шигырендә. Ә мин шул рәхәт йокының ымсындыруына бирешмичә генә сезне кыска и хәрефенә башланган сүзләр белән таныштыра башлыйм. Эфирда сүз эчендә хикмәт бар тапшыруы. Сүз уңайыннан, йокы үзе гомумтөрки сүз. Иске татар телендә ул уйку, ойкы. Тән 6 сәгать йокы сорый, гадәт 7-гә җиткерә. Сүлпән 8-не, бузык 11-не ала дигән халык. Ә Наполеон менә тәүлегенә 4 сәгатьтән артык йокламаган. Ә Леонардо да Винчи 4 сәгать сайын йоклаган, әмма һәр кайсында 15 минут кына. Эйнштейн да 3 сәгать ярым сайын 15-20 минут йоклап ала торган булган. Нормаль кеше 17 тәүлек буе йокламаса акылдан яза. Ә Рауил Файзуллин булай дип язган. Капчыклап та бар йокы, янчыклап та бар йокы. Капчыклап ал, ялкау буласың килсә. Янчыклап ал, сап-сау буласың килсә. Йозак сүзе күпчелек төрки телләрдә бөтенләй очрамый. Шуңа аның төпле этимологиясе дә юк. Куман телендә юсхак сүзе бар. Төштә йозак күрүгә бәйле төрле тәгъбирләр туган. Гомумән, төштә йозак күрүне кешене аптырашта калдырачак хәлләр турында кисәтү дип юрыйлар. Төшкә йозакны бикләп я ачып туру керсә, тәгъбирнәмәләр дошманнарыгызның яман ният белән йөрүен фараз итә. Йозакның ачкыч белән бикләнми торуын йозак тотлыгы диләр. Рус телендәге затвор сүзе татарчага мылтык йозагы, туп йозагы дип тәрҗемә ителә. Усал йозак дигән термин да бар. Ул борынгы төрки ус, ягъни тәҗрибә, диккәт сүзенә барып тоташадыр. Борынгы Болгар җирләрен казыганда археологлар күп санлы бронза йозак калдыкларына юлыгалар. Ул йозаклар ат, сарык, күшек кебек хайваннар рәвешендә шактый зур итеп ясалганнар. Әбиләрдә табылган бер Болгар йозагында Әбүбәкер исемле останың имзасы бар. Йорт. Татар ханлыкларында мөстәкыйль хуҗалык итүче гаилә яки ырухны һәм ырухның биләмәсен шулай атаганнар. Айрым Болгар татар ханлыкларының биләмәләрен дә тулайым йорт дип йөрткәннәр. Йорт сүзе дә шушы тамырдан килеп чыккан. Йорт сүзе башлыча өйне, торакны, киртә кураны белдерә дип яза Рифгать Әхмәтьянов. Ә Әхмәт Бикшәнтәев татар утарына хас булган үзенчәлекләрне билгели. Ул утарда йортның урам сызыгыннан эчкәрәк урнашуын һәм өйтүр бакча ясауны, ачык ишек алды ясауны, өйне каралты һәм башка биналардан айыруны һәм соңгыларын төркемләп берләштереп куюны әйтә. Алтын Урда заманында йорт сүзенең мәгънәсе олыс халкы күченеп йөри торган территорияны аңлаткан. Шулай ук Болгар йорты, Идел йорт, Казан йорты, ягъни Казан ханлыгы дигән атамалар да мәгълүм. Йөз сүзе сан буларак гомумтөрки йүз сүзеннән. Болгар кабер ташларында ул җыр, җөз дип язылган. Рифгать Әхмәтьянов билгеләвенчә, бу сүзнең беренчел мәгънәсе көтү, өйер дигәнне аңлата булса кирәк. Кабиләләр берләшмәсен белдергән җүз сүзе дә йөз дигәнгә барып тоташа. Йөз сүзен кайбер әдәбиятчылар гасыр сүзе урынына куллана. Мондый кулланылыш борынгы төркичәдә дә, Каюм Насырыйда да, Ризаэддин Фәхретдиндә дә очрый. Шырай мәгънәсендә йөз сүзенең килеп чыгышы гомумтөрки йүзә сүзеннән. Шушы мәгънәгә бәйле рәвештә өслек мәйданын йөз зурлык яки өс-йөз дип атыйлар. Кисү, кырыну, юыну коралларының үткен җирендә йөз дип йөртәләр. Мәсәлән, балта йөзе, пычак йөзе, ягъни русча лезвие дип аталган урына. Йөрәкләр турында язасы бар әле. Атылган йөрәкләр, ватылган йөрәкләр, сатылган йөрәкләр турында дип яза Гәрәй Рәхим. Йөрәк гомумтөрки юрәк сүзеннән. Жүрүк дигән сүз монгол телендә дә бар икән. Кайбер этимологлар йөрәк сүзенең килеп чыгышын гомумтөрки йөр сүзе белән бәйлиләр һәм хатыннар телендә ясалган дип фаразлыйлар. Габдулла Тукай файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбарәттер йөрәк. Бәрә-бәрә кисмәсә, гыйшык, мәхәббәт кайшысы дип язган.
Хөрмәтле дуслар, бүген Йосыф баласагуни турында сөйләшик әле. Ул 1016-1021 еллар тирәсендә урыны хәзерге Кыргызстан җирендә булган Баласагун шәһәрендә туган. Караханилар дәүләтендә баш вәзир булган, фарсы һәм гарәп телләрен камил дәрәҗәдә белгән. Үз заманы ирешкән фәнне һәм әдәбиятны өйрәнгән. Йосыф баласагуниның безгә борынгы уйгыр телендә шигъри формада язылган Кытадыгу белек китабы мәгълүм. Әсәрнең исемен «Бәхетле булу гыйлеме» дип тәрҗемә итәләр. Китапта гыйбрәтле сүзләр бик күп. Кеше ике нәрсә аркасында картаймас. Берсе аның күркәм эше, икенчесе күркәм сүзе. Сүзеңне белеп әйт, башың исән калыр. Телеңә хуҗа бул, тешең сынмас. Кешене дәрәҗәгә күтәргәндә тел, түбән төшергәндә тел. Тел аркылы бәхеткә ирешергә дә, башыңны җуярга да мөмкин, дип яза Йосыф баласагуни. Минем сезгә нәкъ менә шушы Кытадыгу белек китабын укырга киңәш итәсем килә. Ул гыйбрәтле булуына өстәп, 1000 ел элек булган карашларны үзенә җыюы белән дә кызыклы. Ханнар булмасак та, бәхетле булу белеменә бергә төшенеп карыйк. Безнең әлеге тапшыру Адлер Тимергалинның Миллият сүзлегенә нигезләнеп төзелде.